Тулы булса да, сый-нигъмәт тулы түгел. Чикмәнле мич бәрәңгесен юксынып куя күңел. Чикмәнле мич бәрәңгесен юксынып куя күңел. Риза хуҗалыгында менә бәрәңге җирендә бүгенге көндә соңгы гектарны утыртабыз. 10 гектар мәйданда бәрәңге игелә. Бәрәңге корона сортында. Җирне башта көздән тирәнәйтеп эшкәрттек. Иртә яза ике культиватор белән 16 сантиметрга эшләдек, 16-20. Аннан соң фреза белән эшкәрттек. Менә шундый положение килде. Утырта торган. Көздән әйтәм, әйткәнемчә, тирәнәйтеп улы бит эшләдек. Тирәнәйтеп калдырдык. Иртә яздан тырмаланды ике кат. И КПИ 3.8 белән эшкәрттек тә, фреза белән аннан соң эшкәрттек. Бәрәңгене күп еллар буе Загидуллин Азат, ул әтисе белән бергә дә эшләде, элек тә эшләде, хәзер дә төп вазифа шуңа тапшырыла. Ул үз эшен намус белән башкара, оста эшли. Васыев Салават, Назипов Илмир. Бик әйбәт уңган егетләр тырышып эшлиләр. Утыртканда белән бәрәңгене агулаганда Шасамитокус безнең препарат. И Польшанос органоминераль удобрение икесен бергә катыштырып, шул емкостьта заправить. Утыртканда агуланып бергә утыртыла.